Bir künni A harfi ağa qonaqqa kile. Seni deme! Koyda sen! Кинәт ишетә. Сарайдан шакы-шыкы тавыш килә. Менә кайда син? Дим! Синме bu? Salam. Nihal. Selam. Әйбәт көне. Нишлисең? Bir нәрсә инде шунда. Эш эшлим. Нәрсәдер качыра, дип уйлады Ә. Тыны күрмәдеңме? Юк. Янына барып килергә кирәк. Барасыңмы? Әйдә, барып килик. Дуслар бергә Т янына юл тоталар. Т укымышлы һәм тәртипле хәреф, ләкин бераз сәеррәк. Тиш, таш, тил, табигать. Сәлам. Нишлисең? Сәлам А, сәлам Ә. Мин авыз гимнастикасы ясыйм. Гимнастика? Аны менә була ясыйлар иш. Тартылдык, сикердек. Анысы буыннарга. Ә минеке авыз өчен. Мин кич белән тамашада катнашам. Шигырь сөйлим. Әйдәле Акбай, ирән син. Арт аягым берлә тор. Аума, туп тор. Тез утыр, яхшы утыр. Шәп. Афарин. Булдыра. Әйе, бик матур. Авазларны дөрес әйтмәсәм, әллә ниләр килеп чыгарга мөмкин. Бедзен Вали бигрәк тату, кәҗә белән, кәҗә белән, моны Вали Кали кәҗә карап тора тәзәрәдән. Аңлашылды. Миңа синең ярдәмең кирәк иде. Безгә барып килик әле. Син минем эшем бетте дип уйлыйсыңмы әллә? Дөрес уйлыйсың, эшем юк. Әйдә киттек. Тамашага кадәр вакыт бар әле. Дуслар бергә ай йортына юл тоталар. Таш. Хәзер. Көтеп торыгыз. Хоп. Тадам! Арба ясадым. Күрәм. Мин нәрсәгә кирәк булдым? Ничек инде? Син акыллы хәреф бит. Шундук аңларсың дип уйлаган идем. Аңладым. Юк, булышмыйм. Зинхар өчен инде. Мин сине тамашага итәм. Вакыт аз калды шул. Ярар, әйдә. Ура! Киттек! Рәхмәт! Син шын дус! Киттек, тамашага итәм! Таныш бул. Бу хәрефләр иле. Хәрефләр монда теләгән нәрсәне ясый алалар. Син тамашада чынлап та шигырь генә укырга җыенасыңмы? Әйе. Яхшырак фикер бармы? Бар. Ләкин бу янына кирип чыгарга кирәк. Әйдәле Акбай, ирән син, арт аягың берлә тор. Аума, туп-туры тор, тез утыр, яхшы утыр. Ни газаплыйсың былай син, мин әле бик кечкенә. Мин туганга тик 2 айлап булыр, я 3 кенә. Юк кирәкми, минем уйныйсым килә. Шул болыннарда ятасым, шунда ауныйсым килә. Акчүләр матмай, дырыш яшьләй, зурайгач җайсыз ул.
Картайып каткач bunlar эш белү уңайсыз ул. Юк кирәкми, мин бирәлмим, минем уйныйсым килә. Шул болыннарда ятасым, шунда ауныйсым килә.